Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшырының төп темалары хакында. Сәламәтлек игътибар үзәгендә быел Чаллыда 90 меңгә якын кеше диспансерлаштыру үтәргә тиеш. Торак йортта янгын чыгып, шәһәрдәшебез вафат булды. Соңгы вакытта ешайып киткән янгыннарның сәбәбе нидә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Үзенчәлекле балаларга үзенчәлекле бүләк, менталь кимчелекле сабыйлар өчен чүлмәк ясау остаханасы ачылды. Бу ярышлар инде безнең елдан-ел үтә. Чаллыда кул көрәше буенча чемпионат үтте. Спортчылар белән хәбәрчебез күрешеп кайтты. Быел Чаллыда 90 меңгә якын кеше диспансерлаштыру үтәргә тиеш. Әлегә шәһәрдәшләрнең нибары 17% медицина хезмәткәрләренә мөрәҗәгать иткән. Эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә билгеләп үтүләренчә, оешма предприятие җитәкчеләре дә бу мәсьәләгә, ягъни хезмәткәрләренең сәламәтлегенә игътибарлы мөнәсәбәттә булырга тиеш. Хәтта диспансерлаштыру процессын мәҗбүри итү турында закон проекты да әзерләнә. Бу хакта тулырак хәбәрчебез Ләйсәнханова сюжетында. На сегодняшний день рассматривается вопрос по поводу обязательного прохождения диспансеризации, так же как техосмотр, так же как получение полиса ОСАГО. Шәһәрдәшләр үз сәламәтлекләренә игътибарсыз, белгечләр шулайды. Диспансерлаштыруның әһәмияте шунда, күп кенә авырулар беренче чорында ук ачыклана. Нәтиҗәдә яман шиш, шикәр чире, йөрәк кан тамырлары авыруларын нәтиҗәле дәвалау мөмкин. Первая диспансеризация в 21 год. Беренче диспансерлаштыру 21 яшьтә була, аннары һәр 2 ел саен. Әйтик, 24, 27, 30 яшьтә, 99-га кадәр диспансерлаштыру елы календар елыннан исәпләнә. Әлегә шәһәрдәшләрнең нибары 17%, бу 15 мең тирәс кеше шифаханәләргә мөрәҗәгать иткән. Аларның 30%-ка якыны сау сәламәт, 98 кешедә шиш барлыгы ачыкланган, шуның 56-сы яман шиш. 130 кешенең канында шикәр нормасы күп. Дәваланмаган очракта бу диабетка китергә мөмкин. Есть запущенные формы заболеваний. Күп кенә авырулар азган формада ачыклана, чөнки планлы рәвештә сәламәтлек турында кайгыртмыйбыз. Кызганыч, диспансерлаштыру үтү культурасына да бик акрын күнегәбез. Әлеге процесс бушлай, ул 2 этапта үткәрелә. Беренчесендә хроник авырулар ачыклана, икенчесендә исә табиблар анализ нәтиҗәләренә карап, җентекле тикшерү өчен юлламалар бирә. Ләйсәнханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Соңгы вакытта шәһәрдә һәм республикада торак йортларда янгыннар ешайды. Ел башыннан Чаллыда ут 4 кешенең гомерен алды. Соңгы очрак кичә ГЭС бистәсенең 8-15 йортында булды. 5 картлы йортның соңгы катында малосемейкада ут чыкты. Янгында газ белән агуланып 38 яшьлек ир-ат һәлак була. Янгыннар ешаюның сәбәбе нәрсәдә? Хәбәрчебез ачыклады. Кичке 9-га 10 ятага кадәр генеральный уборка ясадым. Бөтен дөнья капкара, ваннаның ак җирдә күрмәйде. Гөлсәйдә Полетаева өенә кайтуына күрше бүлмәдә янгын чыккан була. Бер көн эчендә 38 яшьлек ир-ат аркасында бүлмәдә 2 тапкыр янгын чыга. Иртә белән диванга яткан килеш тәмәке тарта ул. Нәтиҗәдә диванга ут каба. Күршеләр утны су сибеп сүндерә, ә бүлмә хуҗасын хастаханәгә озаталар. Әмма ул аннан берничә сәгать эчендә өенә әйләнеп кайта. Көндезге 2 тулганнан соң бүлмәдә яңадан янгын чыга. Бу юлы инде ир-атның гомерен саклап кала алмыйлар. Ул постоянно өендә тартты, постоянно исер хәлдә булды, инде җүнәп аяк көне булмадан. Соңгы вакытта менә где-то ай ярым, наверное, где-то шулай эшли башлады. Выходнойлар да кил эшли инде. Белгечләр ешайып киткән янгыннарның сәбәбе итеп шәһәрдәшләрнең игътибарсызлыгы һәм җавапсызлыгын атый. Ел башыннан Чаллыда 41 янгын теркәлгән. Янгыннарның төп сәбәбе тәмәке сүндермәү, исере килеш, тәмәке тарту, ватык электр приборларын куллану. Көннәр җылыткач, табигатьтә учаклар ягу, чүп яндыруда янгын чыгуга сәбәп булырга мөмкин. Белгечләр шәһәрдәшләрне ут белән сак эш итәргә чакыра. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүген Бердәм Россия партиясының җирле бүлекчәсенең политсовет утырышы булды. Анда фракция депутаты Рузил Мингалимовны партиядан чыгарма мәсьәләсе хәл ителде. Ул Россиянең мөстәкыйль мәгълүмати каналында ачыктан-ачык мөрәҗәгать белән чыкты. Открытая Россия белем бирү платформасында чыгыш ясады. Дәүләт думасына сайлауларда катнашырга теләген белдерде. Бердәм Россия моны партия эшчәнлегенә туры килми торган эш дип бәяләде. Политсовет әгъзалары Рузил Мингалимовны бердәм рәвештә партиядан чыгару турында карар кабул итте.
Мәликәс яр буен тикшерәчәкләр. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә Наил Мәһдиев түрәләргә шундый күрсәтмә бирде. Исегезгә төшерәм, 2016 ел сулыклар һәм су саклагыч зоналар елы. Аның кысаларында Мәләкәс елгасының сул як яры, ягъни Тукай яр буеннан алып Тәүбә мәчетенә кадәр урын төзекләндереләчәк. Моның өчен республика бюджетыннан 186 миллион сум акча бүленә. Тик мэр әйтүенчә, сулыкның каршы як ярында законсыз корылмалар күп. Аларны игътибарсыз калдырырга ярамый. Это и спуски к воде. Анда кулдан ясалган суга төшү урыннары да төрле кырылмалар да бик күп. Регламент һәм закон нигезендә Торак коммуналь хуҗалык идарәсе район башлыклары белән берлектә ревизиягә керүшне сорар идем. Киңәшмәдә һава чисталыгы проблемасы турында да сөйләштеләр. Кышын шәһәрдәшләр чаллыдан начар ис булудан зарланган иде. Экологлар үткәргән тикшерү нәтиҗәләре нормативларның бозылмавын күрсәтте. Тик шулай да предприятиеләргә контроль артты. Нәтиҗәдә һаваны бозуның 56 очрагы ачыкланды. Оешмаларга 700 миллион сум тирәсе штраф салынды. Күпме җирең, нинди техникаң, ничә баштаулыгың бар? 1 июльдән 15 августка кадәр бөтен Россия авыл хуҗалыгы санын алу үтәчәк. Чаллыда дача бакчалар аерым хуҗалыкларны исәпләячәкләр, дөрес барысында түгел. Статистика бүлегендә әйтүләренчә, әлеге чара өчен махсус программа ярдәмендә 1100 дача, 1000-гә якын шәхси хуҗалык сайлап алынган. Әлеге зур чара авыл хуҗалыгында кешеләрнең мәшгульлек дәрәҗәсен, демографияны, җир мәйданнарын билгеләү өчен кирәк. Сораштыру татар һәм рус телләрендә алып барылачак. Ведется разъяснительная работа среди членов садоводческих объединений граждан. Бүген бакчачылык ширкәтләре әгъзалары арасында аңлату эшләре алып барыла. 1 апрельдән балалар арасында сон алу темасына багышланган бәйге дә башланды. Анда 7 яшьтән алып 12 яшькәчә балалар катнаша ала. 2006 елда үткәрелгән сон алудан аермалы буларак, быел хезмәткәрләребез планшетлар белән йөриячәк. Тагын бер мөһим чара гамәлдә икътисади сан алу. Ул шәхси эшмәкәрләргә һәм юридик затларга кагыла. Бу кеше бизнес хәлен аңларга ярдәм итәчәк. Тик Чаллыда бүген дә 13 мең эшмәкәрне таба алмыйлар. Аларның адреслары дөрес күрсәтелмәгән. Статистика белгечләре әйтүенчә, сораштыруда катнашу мәҗбүри. Югыйсә, вазифаи затларга 10 меңнән алып 20 меңгә кадәр, юридик затларга 20 меңнән алып 70 мең сумга кадәр штраф яный. Чаллыда азык-төлек сыйфатын тикшерү буенча эш төркеме төзелде. Бу республиканың иминлек советы һәм Татарстан президенты күрсәтмәсе. Белгечләр мәктәп бакчаларга, медицина учреждениеларына, гомумән бюджет оешмаларына китерелүче ризык сыйфатын тикшерергә тиеш. Комиссия бүген сөт ризыклары ясаучы предприятиягә барды. Сегодня совместно с прокуратурой Прокуратура белән берлектә президент күрсәтмәсе нигезендә тикшерү үткәрәбез. Комиссия ваминда эшләячәк. Бюджет оешмаларына атна ортасында барга уйлыйбыз. Әлегә предприятиеларны тикшерәбез. Үзенчәлекле балаларга үзенчәлекле бүләк, менталь кимчелекле сабыйлар өчен чүлмәк ясау остаханасы ачылды. Бу ярышлар инде безнең елдан ел үтә. Чаллыда кул көрәше буенча чемпионат үтте. Спортчылар белән хәбәрчебез күрешеп кайтты. С 8 по 17 апреля белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Узнавая о наших ценах, взлетает от радости. Квартиры в жилом комплексе «Крылатый» от 1 600 000 рублей. Сдача в марте. 78 24 32. 22 апреля. Концертный зал мэрии. Звезда шоу Первого канала «Голос» Наргиз. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Весенняя акция «Кухня в подарок» при покупке квартиры в жилом доме «Европа Тауэр». Спешите, время акции ограничено. Телефон в Набережных Челнах 25 48. Сез яңалыклар чыгарылышын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Җиңү паркында зур үзгәрешләр көтелә. Яңа ел бәйрәменә урнаштырылган чыршы урынына әкиятләр агачы булачак. Үзгәрешләр моның белән генә шикләнмәй. Җиңү паркын ямьләндерүдә шәһәрдәшләр дә катнаша ала. Ничек, бу хакта киләсе сюжетта. Чыршыны көннәр җылыткач сүтә башлаячаклар, әмма агачның каркасын калдыралар. Җәен бирегә әкият геройларын, төлке, ябала, куян һәм башка җәнлекләрне урнаштырачаклар. Яктырткыч элементлар да кулланылачак. Кышын әкият агачы кабат чыршыга үреләчәк. Эта площадка интересная. Бу мәйдан архитекторлар өчен кызыклы. Бирдә төрле дизайнер формалар белән экспериментлар куеп була. Ел фасылына карап декорацияларын да үзгәртергә мөмкин.
Җиңү паркын башка үзгәрешләрдә көтә, биредә бүтән төрле каркаслар, корылмалар бар. Аларны яңадан үзгәртеп корырга мөмкин. Төрле яшьтәгеләр өчен исәпләнгән ял итү зонасы бар. Яшьләр өчен биредә чаралар узачак. Җиңү паркын төзекләндерүгә кагылышлы шәһәрдәшләрнең дә тәкъдимнәре булса, Автозавод районы башкарма комитетының электрон адресына хат юлларга мөмкин. Я думаю, что самых Иң иҗади шәһәрдәшләрнең фикере игътибарсыз калмаячак, уңышлы идеялар гамәлгә ашырылачак, авторларны бүләкләр көтә. о них напишем. Тәкъдимнәр проектлар формасында гына түгел, инша яки видеооткрытка формасында да кабул ителә. Хатларны апрель азагына кадәр җибәрү сорала. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Шолыда зур ширкеу һәм православие гимназиясы ачылырга мөмкин. Бу хакта Татарстан метрополисы башлыгы Феофан хәбәр итте. Узган елларны ул Шолыда үткәрде. Ул Свято-Вознесенский соборындагы литургияны алып барды. Митрополит Шолыда икенче тапкыр беренче визиты танышу максатыннан булса, бу юлы ул шәһәргә җитди планнар белән килде. Феофан Отакай шәһәр руханилары һәм мэр белән очрашты. Мы ставили вопрос о важности выделения земельных участков для строительства новых храмов. Потому что негоже, когда в храм добираются за несколько километров, часами надо ехать. Наверное, нет необходимости больше доказывать, что нужен большой собор. Не будем строить храмы, не будет традиционных мечетей, будут секты. Они и так заполонили набережные Челны. 2 апрель аутизм проблемасы турында мәгълүмат тарату көнендә шәһәрнең үзенчәлекле балалар өчен шүлмәк ясау остаханасы ачылды. Ул битараф булмаган кешеләр акчасына һәм Чудо дети дәвалау педагогикасы үзәге ярдәме белән оештырылды. Үзенчәлекле балалар өчен шүлмәк остаханасы ачу якын тирә шәһәрләрдә яшәүчеләр ярдәме белән мөмкин булды. Алабуга, Түбән Кама, Казан һәм Шолдан битараф булмаган кешеләр акча җыйдылар. Махсус мич, балчык, алъяпкычлар барысы да сабыйлар өчен. Балалар биредә үз куллары белән төрле эшләнмәләр ясаячак. Остаханны булдыруга хәйрия фондлары да зур өлеш кертте. Гончарная мастерская развивает моторику рук. Шүлмәк ясау балаларның кул сиземлеген арттыра. Ниниләр төрле предметлар ясарга өйрәнә, җәмгыятьтә үз урыннарын табалар. Здесь будет полет творчества. Балалар белән чынаяклар, тәлинкәләр диварга элү өчен балчык картиналары ясарбыз дип уйлыйм. Кичкәнәләрне әлеге сәнгать белән мактырырга тырышачакбыз. Шүлмәк остаханасы ишекләре һәр вакыт ачык булачак. Балалар өчен махсус график төзелә. Биредә сабыйларны һәм аларның әти-әниләрен көтәләр. Для родителей это будет своего рода психотерапия. Биредә үзенчәлекле гаиләләргә ярдәм итәчәкбез. Дәресләр баланың халәтенә яхшы тәэсир итә. Ул төрле яклап үсеш ала. Бу вакытта әти-әни бераз ял итә ала. Иң ахырдан әти-әниләр һәм балалар теләкләр теләп һавага шартлар очырды. Айгөл Юнусова, Константин Величко, Яңалыклар. Актив булсаң, уңышка ирешерсең. Кадрлар резервы республика проекты кысаларында 35-нче мәктәптә шундый исемдәге акция үтте. Шулай җәмәгать оешмалары вәкилләре укучыларны үз эшчәнлеге белән таныштырды. Егет-кызлар бәйге уеннар аша укучыларның сәламәтлек саклау өлкәсендәге белемнәрен сынады. Җәмәгать оешмалары үзләренә максат итеп башкаларга ярдәм итүне куя. Бу төрле хәйрия чаралары сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, яшьләрне иҗат белән мавыктыру. У нас такая проблема молодежи стоит. Россия яшьләре башкалар белән аралашмый читтә торыны кулайрак күрә. Җәмгыять оешмалары балаларны кечкенәдән үк җәмгыятьтә яшәргә, аңа файдалы булырга өйрәтә. Җәмгыять эшләре яшьләрдә яхшы сыйфатлар тәрбияли, киләчәктә яхшы карьера ясарга ярдәм итә. Шолыда армрестлинг буенча ачыктан-ачык чемпионат узды. Анда республиканың төрле төбәкләреннән килгән спортчылар кул көрәштерде. Ярышларда дөнья, Европа чемпионнары да катнашты. Шолы армрестлингын Хамидуллиннар гаиләсеннән башка күз алдына китереп булмый. Гаилә башлыгы уңышка ирешү серләрен ачты. Ирле хатынлы Хамидуллиннар, аларның уллары дөнья буенча спортта тонылу яулаган кешеләр. Бәләкәчектән балаларны бер лекарство да ашатмадым. Чертмәдем, только салкын су белән, по системе Порфирия Кареншинова. Черлиләр, ажытмыйдыр чипер, 36 сәгать, салкын су белән 2 сәгатьтән тыйндырадыр балаларны. Бу ярышларда бик күп яшәргә теләр идем мин, исәнлек, саулык, яхшы
чыгыш ясасыннар. Яшьләрнең менә бу ярышларны уздырулары бик яхшы. Алар менә бу ярышларда бер-берсе белән танышалар. Аннары стәлдә инде кешеләр сынашалар. Аларга уңышлар телибез. Ярышларга 200-ге якын спортчы килде. Кул көрәше белән республиканың күп шәһәрләрендә һәм авылларында кызыксыналар. Чемпионнар Европада, мирда катнашкан бик көрәшчеләр шундый. Һәрберсе бер-берсен алар ярышларда очратмаска мөмкин. Россия чемпионатларында, чемпионат Европаларда алар бер-берсен күрәлмәйләр һәм бер-берсе белән көрәшәлмәйләр анда. Шуңа күрә бу ярышлар монда һәрбер весларны бүлгәләгәч, алар бер-берсе белән очрашалар. Шуңа күрә алар дусларча бер-берсе белән көрәшәсе килә. Россия спорт мастеры Миләүшә Гыймранова да чемпионатта спортчы һәм хөкемдар буларак катнашты. 21 яшы да тулмаган спортчы бу исемне күптән түгел генә алды. Хәзер Европа беренчелегенә Румыниядә һәм Болгариядә узачак ярышларга әзерләнә. Бу чемпионатта исә уң һәм сул кул белән дә җиңүгә иреште. Үзең спортсмен булсаң, спортсмен ролендә көрәшергә кирәк. Суд иткәндә катнашучыларның хаталарын төзәтеп, аларны булган хаталарын карап, аны суд итәргә кирәк. Шуңа бик нык авыр тырышабыз, эшлибез. Аллага шөкер, елдан ел үткәрәбез шушы ярышларны. Чемпионатта Чаллының кул көрәшчеләренең яңа буынына спорт мастерына кандидатлыкка значоклар тапшырдылар. Лесенханова, Константин Величко, Алексей Иванов. Яңалыклар. КамАЗ футбол командасы жанатарларын шатландыра алмады. Узган елларда Чаллы спортчылары Милли футбол лигасының 29-нчы турниры кысталарында Калининград шәһәре командасы кабул итте. Беренчелек уеннары тәмамлануга санаулы көннәр калып бара, командалар очко җыярга тиеш. Балтикага таблицаның уртасында калу өчен КамАЗ командасына таблицадан төшеп калмас өчен тырышырга кирәк. Уен яңгырлы көнгә туры килде. Футболчылар өчен әлеге һава шартлары уңайсызлыклар тудырды. Көчле җил һәм яңгыр КамАЗ командасы җыентарларын гына куркытмый. Аларны футболчылар уңышына ышаныч җылыта. Балтика командасы тренеры сүзләренчә, начар һава торышы уенга да тискәре йогынты ясады. Погода внесла коррективы в игру. Яңгыр футболчыларга хомачау итте. Уен сыйфаты бик начар булды. Шунсы шаккатырга җилгә каршы торган командалар яхшырак уен күрсәтте. Беренче таймда без алда булсак, икенчедә КамАЗ көчле булды. Командалар җиңү өчен уйнамады, дип белдерде матбугат конференциясендә Балтика командасы баш тренеры. Уенның 90 минуты эчендә командалар өстенлек күрсәтә алмадылар. Чаллы командасы составында беренче тапкыр Сергей Давыдов чыгыш ясады. Нәтиҗәдә ике команда да уенны 0-0 исәбе белән тәмамлады. Безнең шәһәр футболчыларының чираттагы көндәше Торпедо командасы булачак. Айгөл Юнусова, Константин Величко, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, көннәр болытлы булуга карамастан, күңелегездә һәрвакыт кояш булсын. Исән сау булыгыз.